Исәмісіз, бұ адымлар тапшыруы, уақиғалар хәм алар қолдырғаныз, жәмғиетті көрінішлер хәм аларның сәбәпләрі, шәхісләр аларның ғамәлләрі хәм сөзләрі. Майның бұ адынасы Татарстан тарихына бәне шушы уақиғалар білән кірешек. Ортқа юл юқ, онда тілсізлік. Олда белгісізлік. Туған тілін соқлау үшін Татарстан бұ адынадан енді ішлерге олынды. Әгер де біздің тіл біте, хәм мәктеп біте екен, біз бітеміз. Шул бұ 2-2-4, хәм мұны бір кішігедей яңадан испатлап тұру керек бі. Химия фәнгіне түгіл, не үшін химиясыз парктарда өсмей, йұртларда салынмай. Те проекты, которые здесь реализованы нашими ветеранами, позволяют нам быть самыми конкурентными не только в масштабах страны, но и на мировых рынках. Уразада нәрсе ярый һәм ярамый. Ашар ризык кирәкме, рухие мөһимрәкме? Кем Коръаннан бер аваз, бер хараб, сана бер изгелек ала. Һәр бер изгелегебез унга тапкырлана. Онытылмаз җырларын яңарттылар. Хания Фәрхи фестивале моңлыларны сәхнәгә җыйды. Сагынудан килеп чыкты. Аны инде тамашасы да бик юксына. Туған тіл мәселесі бұл атнада яңа ясылыққа шықты. Біріншіден ол ашық режимде бара, екіншіден бұл сөйлешулерінің ең жоғары дәрежеде ұйыштырылуы һәм хәлиткеш болуы ашық. Артқа юл юқ, думада тәқдим етілген закон проекты хәзерге формасында қабыл етілсе, ол республикалардағы дәулет тілләрін ихтиярыға факультатив итеп қалдыра. Ә бұл милләт ағашы түбіне дары салу белән бер. Бүгін дә түгел, иртәгә дә бераздан ул ағаш яфрақ ярудан туктаячак. Инде узган көздән гариза язып татар телен сайламаган ата-аналарның балалары 10 елдан мәктәпне бетергәндә туған телен белмәячәк. Телілік белән тесізліктен бізні әне шул 10-те ел айырып тұра. Көп керекмей, бір сыныфны бірден 11-ге қадар оқытмауда жете. 10 елдан алар тапқан бала әнесі тілінен татар сөзлерін ешітмейешек. Қазанда митинг сессияда қоралуы, Мәскеуде түгәрәк үстел, президент аппаратында сөйләшулер, туған тілдерін сақлауға қаршы көрешті милли республикалар бірлеше. Проблеманы хәл итүнің нинди юллары бар? Бұл хақта Гүзәл Әлимова. Уян, татар, уян инде. Якшәмбе, башкаладагы Тинчурин паркында уян татарны яңгыраталар. Митингны туган телне ихтыярый уктуга кагылышлы закон проектына каршы чыгучылар уюштырган. Салкын, булытлы булуну сылтау иткәннәрме, кишегене аз диләр. Күңелендә җаны булган кеше килергә тиеш минемчә. Һәм аз булсак та, барыбер үзебезнең сүзне әйтергә кирәк, чөнки без инде күршеккә килеп терәлдек, артык укын. Әгәр дә безнең тел бите, һәм мәктәп бите икән, без битәбез. Шул бу 2-2-4 һәм моны бер кешегә дә яңадан исбатлап тору кирәк бит. Хәзер ослык белән дә әллә нәрсә исбатлый алмыйсың. Халыкның аңлавы кирәк. Миңа калса җитәкчеләр аңлый башлады, без нәрсә югалтабыз. Карага ак белән язылган һәм Татарстан әләме төсендәге плакатлар туган тел турында татарлар гына сөйләмәй. Как среди русских есть люди, которые... Руслар арасында да, татарларда да, милләтләр арасында дуслыклы җимерергә теләүчеләр бар. Без алар коткысына бирелмәскә тиеш, бердәм тату булып яшик. Эта волна уже начала 2017 году. Дүшәмбе бу инде Мәскәүдә милли республика вәкилләре кичкенә залга җыелып зур проблема хакында сөйләшә. Әле шундый составта беренче тапкыр үзебез генә түгел икәнлек күренә. Вышли на депутатов Государственной Думы Российской Федерации. Без Дәүләт Думасы депутатларыннан чыктык аларга хатлар юлланды. Моннан тыш Думага үзебезнең республикадан сайланган депутатларга әлеге закон проектын бу хәлдә кабул иттермәс өчен бөтен чараларны күрергә дигән бурыч куелды. Пытаются, еще мы не собрались, но пытаются вешать какие-то ярлыки. Тем не менее, это люди, которые пришли защищать главный закон Российской Федерации. Чуаши, Утмуртия, Осетия, Саха-Якутия, Кабарда-Балкар, Тугарек-Стел, Яна, Жилышларның географиясы кин. Удмуртия, по сути, удмуртский язык. Удмуртия, удмуртеле негізде ауыл мәктептәрендә һәм удмуртлар күпләп яшәгән территорияләрдә генә укытыла. Минимум на 50%. Бездә хәзер туган телләрне өйрәтүгә бирелгән вакыт бер 50% кимеде. Утырышта Татарстанның да әйтер сүзе бар. Башка милли республикалар тел мәсьәләсен күтәреп чыкканда безне юл ярушы итеп күрә. Мы в отличие от татар, да? Без Татарстан һәм Башкортстаннан аермалы буларак иртәрәк бирештек дәүләтчелектән иртәрәк баш тарттык. Көп шау-шу кузгаткан закон проекты шилеп эшле аны кабул итәргә ярамый. Россия халыкларының демократик конгрессы дигән иҗтимагый оешма төзергә дигән карарга килделәр түгәрәк сәл янында. Безгә хәзер аңларга кирәк. Тел белән уйнарга ярамый. Менә күп кенә милләт кешеләре анда Дагестаннан да, Алтайдан да, Чувашиядан да, Якутиядан да җыелдылар. Бөтен дәүләт җыелды дип әйтергә кирәк. Менә алар барсы да әйтәләр. Безнең өчен тел мәсьәләсе ул бик кирәкле һәм бик мөһим әйбер. И менә иң төп нәтиҗәсе инде бу атнаның Мәскәүдә дә аңладылар. Бу законны,
бу сүзләр белән, бу форма белән кертергә һәм карарга ярамый. Если мы не решим языковой вопрос, Әгәр без хәзер туган телне өйрәтү проблемасын барлык милләтләр мәнфәгатендә күзеңдә тотып хәл итмәсәк, низак килеп чыгачак. Моннан котылып булмый. Бәлки ул хәзер үк тә булмас. Әмма бу дәүләтчелекнең нигезен какшатачак. Монысы бәхәссез. Мы сейчас должны голосованием решить, поддерживаем мы такое решение комитета или нет. Сәгать сукты, депутатлар да яңадан тел мәсьәләсенә әйләнеп кайтты. Татарстан дәүләт советына туган телләрне теләк буенча гына укытуны калдырырга тәкъдим иткән закон проектын җибәргәннәр. Аны пенҗиш Закон проектына карата безнең тискәре мөнәсәбәтебез инде мөрәҗәгатебездә белдерелсә дә, ул вакытта бу документ безгә дә рәсми юлланмаган иде. Шуңа күрә безгә бүген Татарстан парламентының фикере исәпкә алынсын өчен инде хәзер рәсми рәвештә килеп ирешкән закон проектына карата рәсми карар кабул итү кирәк. Показать им школы, дать возможность пообщаться с родителями, с детьми, и тогда, может быть, этот закон все-таки не будет, мы очень надеемся, не будет принят на федеральном уровне. Бу урында Минтимер Шаймиев та сүз ала. 90-нчы елларда Татарстан бу юлны бер тапкыр үтте инде. Хәзердә Мәскәү белән уртага салып сөйләшү, аңлашу кирәк, ди дәүләт киңәшчесе. Мы же живые свидетели находили пути решения к этому вопросу. И сейчас найдем. И сейчас найдем. И найдем форму. И в соответствии приведем к каким-то образовательным стандартам. Я в этом не сомневаюсь. Но в такой форме, в пику, это я так скажу, это в пику почему-то. Парламент не может Татарстана принять положительное решение, значит, как бы за нарушение Конституции Российской Федерации. Есть хороший путь, Минтимер Шаймиевич, о котором вы говорите. Садиться и выслушать друг друга. В федеративном государстве садимся, рассматриваем, значит, как двигаться дальше. Не так, чтобы вы собираете свою половину какую-то там сторонников, мы свою сторонников Национальной Республики и противопоставляем их. Это не наш путь. Мы за единую Россию, за мир и согласие в этой огромной стране. Обеспокоенность, которая прозвучала у депутатов, как раз говорит о том, что нельзя раскалывать по языковой проблеме многонациональную страну. Депутатлар әлеге закон проектына каршы чыгып бердем тавыш бирде. Думага хат җибәрәчәкләр. Шулай туры килде ки, шул ук көнне, шул ук вакытта туган телне ихтыяри укытуга кагылышлы закон проекты хакында Мәскәүдә дә фикер алышканнар. Депутатлар Россия президенты аппараты вәкилләре, фракция җитәкчеләре катнашында. Без ишче төркем тибез хәзер. Шушы закон проектын беренче укылышка кадәр безне алып шушы формада алып барып җиткәргә тиеш түгел. Чөнки без аннан соң аңлата алмыйчакбыз, ничек итеп Без кабул иттек дә, аннан соң үзгәртәчәкбез, нитәчәкбез дип, халыкны без ышандыра алмыйбыз. Эшче төркем составы 1-2 көннән билгеле була. Закон проектын беренче укылышка кадәр тикшерү сәбәбе милли республикалардан мөрәҗәгатьләр күп. Мәгариф комитетына гына да 2000ләп хат килгән. Бу фикерләргә дә колак салырлар дигән өмет бар. Иң мөһиме ихтыяри түгел, ә мәгариф системасында туган телне өйрәтүне фән буларак калдыру, ди депутатлар. Ике бурычны без хәл итәргә тиеш. Беренчесе туган тел Мәгариф системасында өйрәнергә тиеш, ул булырга тиеш, аның үз урыны булырга тиеш. Алгебра кебек, физика кебек, химия кебек, аның үзенең сәгатьләре булырга тиеш, аның үзенең күләме билгеләнергә тиеш, федераль стандартларга нигезләнеп, аның берничә укыту программасы булырга тиеш, аңа укытучылар әзерләнергә тиеш. Менә моны барыбыз теләгән һәм икенчесе мөмкинчелек бирегә балаларга, ата-аналарга шушы туган тел дәресләрендә үзләре өчен туган тел булган туган телләре булган телдә өйрәнергә укырга шу телне. Ягъни мәҗбүр итүдә булмаска тиеш. Туган тел буларак нинди телне өйрәнергә һәркем үзе хәл итә. Соңгы мәгълүматларга караганда Татарстанда хәзер мәктәп укучыларының 69% туган тел буларак татар телен сайлаган икән. Каршылыклы закон проектына регламент буенча 6 июльгә кадәр тәкъдимнәр кертелергә тиеш булган. Хәзер нәрсәләр үзгәрер эшче төркем карамагында, шуңа әле аның думага кайчан чыгарыласы да билгесез диләр. Гүзәл Әлимова, Илшат Мөхәммәтов, Яңа ғасыр каналы. Татар телен яклауга карата үз фикерен бу атнада мөфти Камил хәзрәт Самигуллин да белдерде. Ул туган телне мәктәп программасының мәҗбүри өлешендә саклауны яклап оештырылган хатта имза калдырырга чакырды. Тел бетсә, иман да китә. Изге Рамазан аенда рухи кыйммәтләргә программаның ахырында әйләнеп кайтырбыз, дәвам итәбез. Казан белән Мәскәү арасындагы тел яңалыкларыннан кала хәбәрләрнең иң күбе бу атнада Санкт-Петербургтан килде. Монда халыкара икътисади форум эшләде. Дөньяның 70 иленнән 15 мең катнашучы. Татарстан президенты гына 30-дан артык эшлекле очрашу уздырды. Нәтиҗәсе бар.
бар. Инвестиция мохиты бойынша Татарстан Россияде 3-ші орында деп еглан етілді. По традиции хотел бы поздравить победителей этого года. Это Тюменская область, Москва, Республика Татарстан. Құтлауыны кеше Петербургта Таев компаниясы да қабыл етті. Түбән Камы Нефтехим Германияның Deutsche Bank-ынан кредит алу үшін келешу түзіді. 807 миллион евро көлемінде. Бұл ақшаға Түбән Камыда Алифиннар комплексі түзілешек. Кредитное решение, оно позволит появиться крупнейшему производству в Нижнекамске 600 тысяч тонн этилена. Это то, что мы сегодня уже имеем, это удвоение в два раза. Мы впервые в нашей истории. Біз өзіміздің тарихта бірінші тапқыр мұнда қатнашушылар білен бірлікті біздің үшін ең оңышлы проектіні тұрмышқа ашыру үшін ең яқшы шарттар болдырдық. Сөзде ек, барлық қатнашушылар бұл кредит болсын мәлінде контракт ма, барысы да яқшы мүнесебетті актив рәуіште қатнашты. Бұл республика ақтисады үшін мүхим яңалық, шынкі нефт химиясы тармағы Татарстанның өсіш нұқтасы. Бұл тұрды Рүстем Миниханов бұатына Түбән Камыда ауызған химия күнінде айтты. Олар сифатлы товар жетіштіріп кіне қолмай, зур социал проектларына ғамәліге қоя. Тұрақ түзіліші, паркларын түкілендіру, мәдәни мирасына тұрғызу. Өсіш химиясы тұрында Лейсен Сабирова. Думаю, что вся немецкая экономика была построена вокруг таких личностей. Питер форума ұңдырышлы жир кебек нәк бір елілік. Мұнда Россия президенті Фатухасы білен Таев компаниясы, Бавария компаниясы Линда білен этилен комплексы тізіліші тұрында келешу имзалаған еді. Бұлғы форумда расланған яңа документ негізінде 2022 жылға заводның бірінші шыраты совқа басашақ. Уже приступаем к такой фазе, когда начинается настоящая активная работа. Этилен 6-й Түбән Камы нефтехимиясы предприятиесының 50 йыллық тарихында иң зур инвестиция проекты. Әмі ол қазіргі комплексқа алмаш түгіл бұл істеме, яғни этилен жетіштіру 3 тапқыр артып 1 миллион 800 мың тоннаға жетешек. Полимерларыны да 3 тапқыр көбірек жетіштіру мүмкіндігі барлыққа келе, әкаушы көлемі 1 миллион тоннаға жеткірілешек. Яғни алдағы 10 йылда Түбән Камыда яңа жетіштіру башланашақ. Бұл ширатында предприятие өсішіне түгіл республиканың сенағат потенциалын арттыруға негіз берем. Те проекты, которые здесь реализованы нашими ветеранами, позволяют нам быть самыми конкурентными не только в масштабах страны, но и на мировых рынках. У нас большие планы, у нас большие программы по дальнейшему развитию. И, конечно же, сегодня и в средней, дальней перспективе точка роста республики – это химия, нефтехимия. Нефтехимиясының Татарстан иқтисады үшін істіндігін президент Түбән Камыда ұзған химия күнінде осы зықлады. Тармақ, түбек, тулай продукты өсішінті мейті. Сенағат жетіштіруі ұзған ел 1,1%-ка өсті, оның 34%-ы нәк химия хам нефтехимиясына тұр келе. Зур предприятиялар иң зур салым төлеушілерді, салым үлішінің 62%-ын оларта мейті. Әбу, демек, яңа юллар, йыртлар, балалар бақшалары, парклар деген сөз. Салым төләп, республика программалар өтелішінде мейтуден түш, олар тұрудан тұры социал проектларда қатнаша. Әйтік Таев компаниялар түркімі өз составындағы предприятия қызметкерлеріне түбен процентлы кредитлар білен фатур оларға ердем еті. Ипотека программасы қам тошламалы кредит хизабына бір Таев НК компаниясындағына 800-ге яқын қызметкер үйтуін бейрем еті. Түбен Камыда нефт тармағы предприятиялары көпләп орнашуын есепті тұтқанға сынғы йылларда шахарда яңа микрорайонлар өсіп шықты. Живем мы теперь в этой двухкомнатной большой квартире, которую ипотеку взяли. Таев компаниясы һәм Казан-Оргсинтез тырышлыгы белән Аккош күлендә яңа тормыш башланды. Зур инвестиции кертелде. Благодарить вас от имени горожан. Шәһәр халкы исеменнән сезгә зур рәхмәт әйтергә рөхсәт итегез. Сезнең тырышлык белән тулысынча корыган зур һәм якты Аккош күлләрен торгызу буенча зур эш башкарылды. Бу Россия күләмендә дә зур экологик проект һәм бу чыннан да зур хезмәт. Нефть химиясе продукциясын җитештерү билгеле экологиягә дә зур басым. Алар бу җаваплылыкны тоя. Республика предприятиялары экологик программаларга узган ел 10 миллиард сум акча саткан, шуның 6 миллиарды Таев компанияларына туры килә. Таев НК предприятиесында чистарту җайланмасы эшләтеп җибәрелде. Түбән Камы нефтехим һәм Казан-Оргсинтезда яңартылган чистарту җайланмалары сафка кертелде. Перед тем, как запускать тот или иной инвестиционный проект. Яңа инвестиция проектын башлап җибәргәндә беренче чираттагы экология куркынычсызлыгы бәяләнә. Максат предприятиеда иң яхшы тәҗрибәне куллану. Бу Таев компаниялар төркеме предприятие җитәкчеләренең җитди позициясе. Үсеш химиясы шуннан ғибәрәт, продукция күләмнәре белән җаваплылыкта арта. Ләйсән Сабирова, Дина Газалеева, Александр Ярошов, Яңа ғасыр каналы. Біздің репортажларға ләкмеген отна хәбәрләрін Данил Сафаров туплады. Эфирда Қодақ сәхифесі. Исәнмесіз? Білдім. Нашар юллар белән нешек күрәшергә кирәклеген білдім. Дөресрәге тапқыр интернетшылар бирде идеяны.
Тулы шахарында һәм Сарытауда егетләр менә шушындай флешмоб башлаган. Юлдагы шыкырны алар шәһәр күләмендә күренекле урынга әйләндергән. Шуның эченә төшеп, фото һәм селфи ясыйлар. Аннары шуны хэштеглар белән бизәп, интернетка әләләр. Популяр объект янында, дөресрәге, ишендә фотога шергәтләүчеләр бермә-бер арткан икән. Ә сез туризм дисез, җәлеп итү өчен мәдәни объектлар эзлисез. Менә сюрреалистик постмодернизм. В моем доме не выражаться. А что сказал? Интернетта шау-шу шыққаш, Туладағы шықырныда, Саратовтағысында тез арада көміп қойғаннар. Юл тегізләнуі яқша анысы, әмі туризм әлкәсі зур юғалту кешірді. Тебе ж говорят, во! Руд там был? Не было. Лужи были. Юллар дегеннен шушы күннәрді Бірдәм Россия жиынында партияның бір ағзасы қызықлы тәқдим білән шықты. Аның фикрінші, елібізді юллар артық кең етіп салына. Бір астар айтсаң, бюджетқа міне деген экономия болашақ. Оң яқтан 25 сантиметр, сол яқтан 25, 4 пласа болса, міне сеңа метр. Метрлар километрға үйләне, міне сеңа миллиардлар дей бұ абзай. Шонсы үшін біршылам, ол өзі бұ тар юллардан неші керір екен. Мұғайын аның машинасы Гелендвагеннан да тарту гілдір, шынки интернетшылар иқтибар етуінше, олындағы сағатығына да 500 000 сумлық дей. Хәтерләсәгез, моннан берничә ел элек шушы күлмәк бөтен дөнья халкын икегә бүлгән иде. Берәүләр аны каралы зәңгәрле дип күрә, ә икенчеләр аклы сарылы дип. Ахыр чиктә галимнар моны үзенчә аңлатты. Оптик иллюзия икән бу. Брехня. Бу арада шундыйрак аудио иллюзия дә барлыкка килде. Хәзер яңгыратасы тавышны берәүләр Лорел дип ишетә, ә икенчеләр Янни дип. Ә сез ничек ишетәсез? Аны тыңлағанда, яқыннарғыз білән бүрік талашып біте көрмәгіз. Мені тыңлап қарағыз әлі. Лорел. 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 Әмін оның тауышын бірне білән дә бұтап болмай. Ханиев әрхи істелігіне Башқұртстанның Тәтешілі районында зур фестивалі ұйыштырылды. Онда 200 хәуәскер жерші қатнаша. Менің тұрмышым жерларымда деп етерген бұла Ханиапа. Бұ фестивал есе жерлары халық көңілінде болуын көрсетті. Ол башқарғанлары гіл хитқа өрлетірген бұла. Шүнкі сөзләрі мәғнәлі қазір көпшілікке жетмеген мұңы бар. Маңа Айгүл Бәдрәдинова дайынанды. Қышқы шия һәм утыр әләни яннарыма башқарушылар иң күп сайлаған жырлар, күпшілігі үзіршәннәр. Хәния Фәрхіні соғынып жырлайлар. Фестивальны ұйыштырушы бір туған сіңілісі Фируза ханымда түп өтәргіш шул иде ди. Соғынудан келіп шықты. Мен хаман сайын тегіз интернетшілдәрінде отырам. Шулық елавлар, соғынулар. Хәм көрем, аны енді тамашасы да бик юқсына, бик юқсына. Өзінің бір туғаны кебек, ғазизін юғатқан кебек. Тамашашысының соғынуын аңла Башқұртстан президенті Рүстәм Хәмитов фестивальны уздыру үшін грант бирә. Тәтешле районы башлығы Рушан Гәрәев тә матди ярдәм күрсәтә. Монда катнашучылар көч сынашты дию дөрес булмас. Хәния Фәрхинең җырларын йөрәкләре аша кичерделәр. Залда утырган әнисе дә аларга карап хатирәләрен яңартты. Концерт куеп, юлка уздырып, менә шушылай яшады ул. Әни дип бүлеп торая, әти дип бүлеп торая. Туганнарына бик ягымлы булды. Күңіл толып отырды қайғыр жырлар, мына жыршылар оның тауышы білен жырларға тырышып қарайлар. Хәния іске түседі, оның исполнениесі құлақта қалып нетпетінде. Күңіл толып көзге яш нетіп отырдым. Хәния Фәрхинің қызы Алия Кәрәева да жырлады. Жюри ағзасы боларақ әнисі жырларын башқарушыларына бәйеләп тә отырды. Әлдермеш кебек, утыра әлені яннарыма кебек жырларын жырладылар. Ол жырларыны жырларға ауыр менімше, шынки ол енді әнінің езі кебек енді ол жырлар. Шуңа көре, Алла берса, мұнды конкурслар болса, бізнің енді шынды тәләплер болаша. Көп кішілерге бік белгілі болмаған жырларын жырласалар, тағында яқшырақ болар еді. Шынки бұ әнінің жырларына яңа солыш берер е. Барлығы 200 ғариза сайлап алу турында 56 башқарушы конкурсқа Қазан, Шалы, Екатеринбург, Сарман, Ютазы, Ямал-Ненец өлкәсі Оренбургтан келгәннәр. Һәрберсе Хәния Фәрхи репертуарынан икешәр җыр башқарды. Алар иң ихлас башқарушы, тәсирле тауыш, үзенчәлекле башқару кебек номинацияләрдә бәйләнде.
кемдер артык килеп чыкмады, кемдер эти өзүнүн табышына, өзүнүн ички дүйнөсүнө туура келмеген жырлар алган, лекин мен ушу Ханиянын репертуарын өзүнчөлүктүү этип жаңы түс, жаңы караш берген жырлар да болду, шушу нашатландыра. Атылаулы шушу юллардан. Гран-при ийеси Татарстандын Дөүлөт жыр һәм бию ансамбле солисты Нафисә Назарова жиңүү ялларга аңа Хания Фархинин жырларын болашактан тыңлап үсүүгө ярдәм иткен. Нафисә танылган жырчынын якташы да бу икилетә жооплулук булды ди. Тыңлап үстем, горурланып, якташларым дип Хания Фархинин тавышы берсенекенә дә ошамаган, үзенчәлекле тавыш, бүтән җырлары да мәгънәле. Ничек яшәргә киңәш кебек сүзләре дә аның. Кенә баштап төшүнгән әйткәндә, яшәгәнем юк дисәм, матур яңгырамы, әмма ләкин канатларым төшкән иде. Шушы конкурс инчектер миңа ышаныч бирде. Аның белән яшәдем. Аның белән аның тиге шушы көннәрдә бит китабы чыкты бит инде. Китапта да, йөрәктә дә яшәр. Конкурста дәвамлы булыр. Халык үз иткән җырчылар онытылмый. Айгел Бадретдинова, Ренат Сафин, Әмир Залишев, Яңа гасыр каналы. Яңадан тілге қойтық. Туған тіл тұрындағы мүрәжағатында мүфті ғымырыбызның ең ауыр мезгілерінде біз ердем сұрап арабымызға дұға білен мүрәжағат етебіз. Хәм біз мұны туған тілді башқарабыз. Шынки үрегін аша ұздырып туған тілді оқылған дұға бүйік күшке ие болады ел. Мусульманнар дұғада һәм изге тілекләрдә уздыра торган Рамазан айының беренче 10 көнлеге тәмам. Аны рәхмәт көннәре диләр. Бүген мусульманнар республика ифтарына җыела, ул 6-нчы тапкыр оештырыла. Зур табынны теннис академиясында әзерлиләр. Бүген монда иратлар аузаша, иртәгә хатын-кызлар. Атна башында биргән интервьюсында мөфти миннән нәрсә ашарга ярый һәм ярамый дип еш сорыйлар. Уразаның рухи ягын кайгыртучы бармы дигән иде. Ни өчен Рамазан айында рухи үзгәреш кадерлерәк ул? Бу хакта Айзат Шаймарданов. Дым қараңы болса да, йұртың қайбір тәрәзелерінде әлі ұт яна, әгерше сағат тілләр енді түнгі икіншіге ауышса да, сәхәр уақыты бұл. Азат, ашарға әзір, сәхәрге шық. Нұрмұхәмәтовлар ғойлесі Рамазан айында күнді шушы уақытта жейла Хужабеке Гүлнара мақсус табын әзірлі ғойледе 4 кіші, олары әлі кішкіне ораза тұтмай, әміне Азат білен Гүлнара ауаз етіп, 19 сағат аша үшуден тыйылып тұру сынауына кіріші. Мен енді көбірек ерімнің яратқан ризықларын әзірлім. Біздің итке есі кетмейінің, шоң күрәсала. Бәрәңге һәм аш инде. Азат Нурмөхәмәтов көрәш буенча тренер. Аның өчен сәхәр вакыты аеруча кыйммәтле. Нәкъ шушы мизгелдә генә ул гаиләсе белән иркенләп утырып чәй эчә ала. Ә калган вакытын эштә, аннан мәчеттә үткәрә. Эштә бара күп вакыт. Шуңа күрә инде тренировкалары да, эше дә бөтенсе бергә бәйләп. Шуңа күрә мин уразаның бик ниндидер авырлыгын сизмим дә. Йә кайтабыз, идә балалар белән урамашып керәбез, инде ул арада кичтә җитә. 19 сәгатькә якын аша үшүдән тыелу ач торугына түгел, бу шул рәвешле кешедәге иң күркәм сыйфатларны булдыру мәдрәсәсе дә. Күбрәк Коръан укырга, чөнки бу Коръан ае дип әйтәбез. Һәм башка айларда Пәйгамбәрбез әйтә, "Мән кара харфа мин китабиллах", кем Коръаннан бер аваз, бер хараф укыса, "Фәләһу би хасана", бер изгелек ала. Һәр бер изгелегебез унга тапкырлана. Сәламәтлегә рөхсәт иткән һәр кем өчен ураза фарыз, шуңа да өлкәннәр дә шәригат канунларын үтәргә ашыган. 98 яшьлек ветеран Гали бабай бүгенгә кадәр ураза тота. Беренче алла түгел иде, ахират өчен тырышабыз. Рамазан айы гади мөселманнарны гына сынамы, аеруча хәлле кешеләрнең юмартлыгын күрсәтә алу мөмкинлеге дә. Эшмәкәр Айрат Гыймәтетдинов инде 10 ел ураза тота икән һәм ел саен берничә тапкыр мәчеттә авыз ачтыру мәҗлесен оештыра. Аллаһ да мин шулай дип уйлып, уйлыйм, карап тора. Менә мин аңар бирәм, ничек ул алган акча белән ничек нәрсә эшләр микән. Эшмәкәр аны аңласа и бүтән кешеләренә ашатса ул акчага имә, значит ул менә үзенең миссиясын үти. Айрат Гыймәтдинов бу юлы Ярдәм мәчетендә ифтар оештырды. Монда күбрәк савап җыярга мөмкин диел, чөнки кеше саны күп. Бер юлы 2 чатырда 1200 кеше авыз ача ала. Үзенең ниндидер бәрәкәте бар. Шуңа күрә шушы Рамазан айында кеше уяна, уйлый башлый. Әйтелә бит теге туклы кеше ачны теге аңламый. Шуңа күрә бу безнең тигездәтә Аллаһ теле. Монда ифтарлар оештыручы мәчетләр Казанда шактый 40 ибадәтханәдә хәзер табын әзерләнә. Ифтар вакытында иң популяр ризыкларның берсе менә шушы үзбәк пылауы, ул беренчедән туклыклы, икенчедән көневе ураза тоткан кешегә шундый хәл кертеп җибәрергә сәләтле. Менә шушы Ярдәм мәчетендә аны 1200 мөселман өчен 3 казанда әзерлиләр һәм бер көндә генә дә шушы пылау өчен
12 бәрән ите тотыла, һәм дә 80 килограммга якын рис кете. Ашау ішуден тыйылу уразаның шарты мұның мүлән генә шикләмей, иң мөһиме күңел чистарынырға тиеш. Эшмәкәр Хаҗи Фәрит Мифтахов беренче тулы уразасын 17 ел элек тота башлаган. Әнисе вафатыннан соң ул рухи азык эзләп изге юлга килә. Ел сайын тоткан сайын уразадан төрле була, яңа кешеләр белән аралаша башлыйсың. Шунысы бар. Үзеңне тәрбиялисең. Ач кешенең ачтырганын сизәсең. Кешегә ярдәм кирәк. Нинди кешегә ярдәм кирәк икәнен дә аңлыйсың. Бер-беребезгә бүлек йөреп, исемез булса да, теге матур исемез җибәрергә булса да, иншалла гаит көнендә барыбызга да гунахсыз килеш шырашырга насыйп булсын. Түземлек, үз нәфисеңне җиңү һәм сабырлык. Менә ураза нәрсәгә өйрәтә. Мөхәммәд пәйгамбәрнең хәдисендә әйтелгәнчә, ихлас күңелдән җиренә җиткереп ураза тотып чыккан кешенең элек кылган гунахлары гафу ителә. Моңа әле вакыт бар. Айза Шаймарданов, Әмир Залюшев, Игорь Романов, Александр Лобанов. Яңа ғасыр кынала. Бүгінгә шулар, бір атнадан адымлар уақытында шырашырбыз. Исән сау болығыз.